Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Һичшиксез барча мактау, хәмд вә сәна галәмнәрнең Раббысы, хуҗасы, идарәчесе, тәрбиячесе Аллаһ Раббыбызга гына тиешле. Шәһадәт китерәм, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк, вә Мухаммад Абдуллаһ улы, аның соңгы илчесе вә пәйгамбәре. Саллаллаһу алейхи ва аля алихи ва асхабихи. Инде җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, көннәребез дәвам итә, көннәребез бара. Шулай бүген дә шәхсән үземә кайтканда, инде 6 тулып киткәч, гадәттәгечә уянып, юынып, тешләрне чистартып, гаилә белән бергәләп ашарга утырдык иртәнге ашны. Кичә алган авыл сөт өстесе бар ие, шуны ипигә ягып, Мөслим районыннан килгән туганнарының балын ягып, шулай иртәнге ашны ашадык. Аннан соң инде һәрберебез киенә башлады, әзерләнә башлады мәктәпкә, эшкә. Мәктәпкә йөрүче балалар үз формаларын киде. Садикка йөрүче кызыбыз матур күлмәген киеп, әнисе җыйган чәченә сокланып карап торды әзрәк көзгесе каршында. Мин инде җомга көне булгач, ак күлмәкләр киеп, мәчеткә әзерләнә башладым. Һәм шулай бөтен гаилә әһелләре әзерләнеп беткәч, юлга чыктык. Чыкканда шулай күршеләрне дә күрдек. Күршеләр дә мәктәпкә ашыгалар иде. Чыккач инде урамда көн матур, кояшлы, җылы, машалла. Һәм һәрбер кеше каядыр ашыга, каядыр юл тота. Машинага утырып киттек. Садикта бәләкәй кызны калдырдык. Анда да кыз шактый балалар килгән, әлхәмдүлилләһ. Балалар инде иртәнге гимнастикага әзерләнеп калдылар. Воспитатель апалар әйтте, хәзер төшеп китәбез, киенегез дип, гимназиягә, гимнастикага барабыз дип. Зурларын мәктәптә калдыргач, үзем юнәлдем мәчеткә таба. Юлда машина күп җәмәгать, иртәнге чакта бигрәк тә автобуслар, башка төрле машина, бөтен кеше каядыр ашыга, каядыр бара. Тормыш кайный, гөрли. Кемдер эшкә, мәктәпкә, садикка, больницагадыр бәлки, бәлки кемдер әле һаман бакчада эшләре бетмәгәндер, шунда чаба. Инде мәчеткә килеп җиткәч тә монда иртән иртүк эш башланган, әлхәмдүлилләһ. Чишмә тирәли кешеләр йөри, су алып йөриләр. Ягъни гадәти тормыш, без күнеккән, көн саен яшибез без аны, көн саен без аны күрәбез, бара. Ул бүген дә шул ук дәрәҗәдә, шул ук тәртибе белән бара иде. Үзебезнеке дә шәхсән һәм гомумән тирә-юньдәге кешеләрнеке дә. Һәм шулай ук иде җәмәгать узган җомга да 8 сентябрь көнне дә дөнья күләм тормыш кайный һәм кайный иде Марокко илендә дә җәмәгать, инде Маракеш өлкәсендә. Һәм кешеләр җомга көнне эшләрен бетереп, өйләренә ял итәргә кайттык дигәчтен, Ягъни менә шулай без дә гадәти эшләребезне алып барабыз, алай да шулай алып баралар ие. Көннәре узды, кайттылар, ял итәргә, ашарга. Һәм 23 сәгать 11 минутта җәмәгать аяклары астында җир селкенә башлый. Башлары өстендә булган түбәләр коела башлый. Тәрәзәләр ярылып, йортлар инде картон йорт кебек сүтелеп төшә башлый җәмәгать. Һәм алар менә гадәтләнгән тормыш, көндәлек менә бу гамәлләре бер мизгелдә үзгәреп куя. Һәм шушы җир тетрәү сәбәпле бүгенге яңалыкларга кайтсак, якынча 2900 кеше җәмәгать үлеп китә. Һәм 5500 кеше әлегә җәрәхәтләнде. Әле күпмесе аларның табылыр, күпмесе әле үзенең йорты астында, алар әле табылмаган җәмәгать. Шулай ук үз тормышларын алып баралар е Ливия илендә дә җәмәгать. Иртән торып, ашап, балаларын садикка, мәктәпкә озаталар е, эшкә юнәләләр е. Әмма ләкин 10 сентябрьдә җәмәгать су басу булды. Коточкыч. Бик каты су басу булды. Бүгенге көнгә әйтәләр, 11 мең кеше үлүчеләр саны артты. Әле хәбәрсез югалганнар, без вести пропавшие, 20 меңнән артты җәмәгать. Шулай Аллаһ Раббыбыз субханаху ва тааля безгә искә төшерә җәмәгать. Искә төшерә иң элек үз кодрәтен һәм куәтен. Аллаһ Раббыбыз бу дөньяны бар кылды, җир һәм күкләрне бар кылды һәм ул аларны бер мизгелдә юк итәргә дә мөмкин. Нык итеп куйган җирне ул дерелтәтеп калтыратырга мөмкин. Аллаһ субханаһу ва тааля Коръәндә әйтә: "Ләһу ма фис самавати вал арди куллун ләһу канитун." Җир һәм күкләрдә бөтен нәрсә аңа буйсына. Бәди'ус самавати вал ард, ул җир һәм күкләрне бар кылучы, ва иза када амран фа иннама якулу ләһу кун фаякун. Әгәр дә нәрсәдер, ниндидер карар кулса, карар чыгарса, ул бары тик бул дип кенә әйтә. Һәм ул шундук була. Аллаһ Раббыбызның бер сүзе җитә, җир һәм күкләр, бөтен дөнья галәм юк булырга мөмкин җәмәгать. Аллаһ субханаху ва тааля әйтә: "Кул хуал кадиру аля ан ябъаса алейкум азабан мин фawqикум ау мин тахти арҗуликум." Әйт, чыннан да Аллаһның кодрәте бар, көче бар сезгә газап җибәрергә. Сезнең өстегездән төшер ул газап, яисә аяк асларыннан килер ул газап. Аллаһ субханаху ва тааля моңа кодрәтле һәм куәтле дип әйтә Әл-Ән'ам сүрәсенең 65 аятында. Һәм икенче аятта Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Афа аминтум ай яхсифа бикум җанибал барри ау юрсила алейкум хасибан thumма ла таҗиду лакум вакила." Әллә сез үзегезне имин сизәсезме? Имин сизәсезме Аллаһның газабыннан? Ә бит ул газап ди, булырга мөмкин җирнең сезнең өстегезгә каплануы, я исә ташлы, көчле давыллар килүе дип әйтә Аллаһ субханаху ва тааля. Шулай Аллаһ Раббыбыз безгә искә төшерә үз куәтен, үз кодрәтен. Моңа кадәр булган халыклар ничек түзә алмады һәм бер ни эшли алмады Аллаһның кодрәтенә каршы, бүген дә кеше ни кадәр ерак китмәсен, фәнни үсеш булмасын, нинди генә көчле кораллар уйлап чыгармасын, Аллаһ субханаху ва тааляның кодрәте каршында бер кем бер нәрсә эшли алмый җәмәгать. Ничек элекке халыклар җир тетрәгәндә һәлак булалар, бүгенге алга киткән дәүләтләр булса хәтта, алар да җир тетрәү белән бер нәрсә эшли алмыйлар җәмәгать. Аллаһ Раббыбыз аля кулли шәйин кадир, һәрбер нәрсәгә кодрәтле. Һәм Аллаһ субханаху ва тааля әлеге афәт белән безгә искә төшерә бу дөньяга ни өчен килгәнебезне. Безне уятыр өчен җибәрә шушы афәтләрне. Аллаһ Раббыбыз әйтә: "Ва ма нурсилу бил аяти илля тахвифа". Без җибәрәбез шушы олуг афәтләрне куркытыр өчен ди. Куркытыр өчен җибәрәбез шушы афәтләрне. Ә нигә безне куркытырга соң? Куркытырга кирәк, җәмәгать. Чөнки кеше көндәлек менә шушы дөнья тормышына бирелеп китә. Рәхәт, имин, җиңел, тыныч, ашарына бар, киеренә бар, йорты, кайтыр йоклар урыны бар. Бөтенесе тәртипкә салынган ул вакытта нәрсә эшли башлый кеше? Ул онытыла башлый. Ул гафиллеккә бирелә, беспечность. Биргән нигъмәтләрнең кадерен югалта башлый. Изгелек кылу мөмкинчелекләре тирә-юньдә тулып тора, ул аларны игътибарсыз калдыра башлый. Әмма ләкин әгәр дә кешене эләктереп алсалар, йөргән җире калтырый башласа, утырган машинасы белән йөзеп китсә, я исә йортының түбәсе башына төшә башласа, чир, якыннарының югалтуы булса, шул вакыт кеше шундук уяна. Шундук кулларын күтәреп, әй Раббым Аллаһ дип ялвара дога белән. Шундук бара ашыга каядыр изгелек кылырга, каядыр садакасын салырга. Шундый кешенең табигате, җәмәгать. Шуңа да Аллаһ субханаһу ва тааля безгә шушы афәтләрне биреп тора. Бу дөнья, бу тормыш рәхәт өчен, җиңеллек өчен бар кылынмаган. Ә Аллаһ субханаһу ва тааляга гыйбадәт кылып, аның кушканнарын үтәп, аңа якынаю өчен Аллаһ Раббыбыз безләрне бу дөньяга китерде. Һәм бу бирелгән нигъмәтләр без аларны җавапсыз куллансын өчен бирелмәде. Ә бу нигъмәтләрне Аллаһ юлында, Аллаһ ризалыгы өчен сарыф итсеннәр, куллансыннар өчен бирелде. Шулай, җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тааля адәм балаларын сыный. Адәм балаларына искә төшерә. Һәм бу сынау кагыла, әлбәттә, иң авыры эләгә аларның шунда булган кешеләргә, әлбәттә. Кемнеңдер әти-әнисе, кемнеңдер балалары, кемнеңдер туганнары шунда таш астында яталар, ул бер нәрсә эшли алмый. Иң авыры аларга туры килә. Әмма ләкин аларга белән бергә башка мөселман өммәтенә дә, әлбәттә, бу бик зур сынау. Ничек без үзебезне күрсәтербез? Ничек тотырбыз? Беренчедән, дога, әлбәттә. Дога һәм борчылу күңелләребездә анда булган халык өчен. Бәлки кемдер ниндидер ярдәм итә, күрсәтә аладыр, хәтта матди яктан. Һәм монда матди яктан ярдәм дигәндә һәрвакыт искәрмә генә кирәк, игътибарлы булу кирәк, җәмәгать. Бары тик ниндидер официаль һәм расланган фондлар аша гына ярдәм итә күрегез. Теләсә нинди чакыруларга бирелмәгез, ансы бик куркыныч, акчаларыгыз әллә кая китергә мөмкин. Дога, ниндидер матди ярдәм, күңел белән алар өчен борчылу һәм үзебезгә гыйбрәт алу, җәмәгать. Үзебезгә гыйбрәт алу. Менә әйтеп киттек бит. Көндәлек тормышыбыз ничек бара? Анда да шулай бара иде. Алар да торып, киенеп, эшләренә чыгып китәләр иде. Әмма ләкин аннары эшләреннән әйләнеп кайтмаучылар булды. Эштән арып кайтып йокларга яталар, иртән уже тормадылар. Ә кая безгә иминлек, бездә шулай булмас дип, җәмәгать. Аллаһ субханаһу ва тааля бул дип кенә әйтәчәк. Һәм бөтен нәрсә җимерелергә мөмкин. Һәм бу безгә искә төшерү, бу безгә гыйбрәт, үзебезнең яшәгән тормышыбызны тагы бер кат тикшереп алырга. Нинди дәрәҗәдә минем тормышым, дөрес барамы, дөрес юл беләнме, юкмы? Кәсеп иткән юлым, эшем хәләлме? Ашаган ризыкларым хәләлме? Гаиләмдә ничек минем тәртип салынганмы, дин буенча тәрбия барамы? Көндәлек тормышым ничек? Малымы кая сарыф итәм? Көч куәтеме кая куям? Аллаһ юлындамы, яисә бозыклык һәм кирәкмәгән эшләргә туздыраммы? Гыйлем алуым, алуым никадәр минем? Никадәр хәзрәтләр чакыралар мәчеткә? Ничә еллар буе аны бәлки ишетәдер кеше минбәрдән, кил инде мәчеткә, өйрән инде, укы инде. Һаман игътибарсыз кемдер калдыра аны. Ә бит соң булырга мөмкин, җәмәгать. Бу дөньяда Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Инна дөнья мәл'унатун мәл'унун ма фиха". Бу дөнья мәл'ун, ләгънәт астында. Ләгънәт астында, ягъни Аллаһтан ерагайтучы бу дөнья дип әйтә. Бу дөньяда кая карама, нинди эш белән син шөгыльләнмә, ул сине Аллаһтан ерагайта гына. Асылда шулай. Яхшырак карасак, кеше аның эше арткан саен ул ерагая бара Аллаһ Тәгаләдән. Ниндидер яхшы эшкә ул барып урнаша, мәчеттә күренми башлый. Сорыйсың, кардәшем, син кая? Ул әйтә, менә яңа эшкә күчтем, эш бик күп. Ягъни дөнья нишли кешене? Аллаһ Тәгаләдән ерагайта. Бары тик нәрсә генә Аллаһка якынайта ди? Илля зикруллаһи ва ма валаху. Аллаһны искә алу һәм аңа якынайтучы гамәлләр кылу гына безне Аллаһка якын кылыр ди. Һәм ва алимун ау мутааллимун, гыйлем алучы яки гыйлем бирүче ди, алар Аллаһка якынаяр. Шулар арасындамы без? Искә алырга кирәк, уйланырга кирәк, җәмәгать. Шул исәптән һәрберегезне тагын бер кат өндибез. Мәчетләрегезгә, мәчетләребезгә килегез, гыйлем алу дәресләренә, җәмәгать. Безнең үзәк мәчет булсынмы ул, Нур мәчете булсынмы, 36-нчы мәхәллә булсынмы, яисә хәтта район күләм мәчетләребездә булсынмы, бөтен җирдә көзен дәресләребез башлана, җәмәгать. Ир кешеләр өчен, хатын-кызлар өчен, бала-чагалар өчен, бөтен кем теләүче бар, һәрберсенә гыйлем алырга мөмкинчелек бар, җәмәгать. Шуңа да бу форсатны һичшиксез куллана калыйк. Бу мөмкинчелек булганда, моны кулдан төшермик, җәмәгать. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر.